Мәгълүмат, җәмәгать, ризык кебек. Бар бит кайсылары, мәсәлән, ризыкның. Мен татарча беләм инде, урысча әйтәм сезгә. Легкие углеводы ди. Ашады кеше, шул ук организм эшкәртте дә куйданы. Бар сложные углеводы ди. Легкие углеводы нәрсә инде ул менә? Шикәр, мәсәлән, менә ипи. Шикәрде керәдер әле. Тагы нәрсәләр, шундый җиңел ашлар шул ук тамак туйдыра, әмма бара-бара тагы тамак ача. Бар шундый катлаулы, шул сложный углеводы инде. Анда син ашасаң, менә шул кара будаймы, нәрсәме. Мәсәлән, манный каша шул ук эшкәртелә. Кешенең тамак туйган кебек тоела, соңдан тамак ача. Теге кара будай я нәрсә ашый, ул әле озак саклана, эшкәртелә ярты көн дәверендә. Әле мин вакытында тамак ачмый, вакытында мин аптырыйдырым, андый нәрсәләрне белмәдем. Университетта уккан чакта каникул кайтадыр идем өйгә. Анда мине иртә белән безнең якта кояш соңрак чыга. Шуңа күрә кайсы вакытта тан тишеге дисә дә була, кайсы вакытта әле аның артыннан да, алдыннан да була вакыт. Шунда автобус шәһәргә китергә тиеш, район үзәгенә. Бездә өйдә әти-әни мәрхүм әни инде күбешә аш йылтып бирә. Мин инде юлда ашыкмаска дип аны күп итеп ашыйм, зур савытны ашыйм. Әмма анага карамастан бер 3-4 сәгатьтән соң тагы тамак ача да тора. Соңдан аңладым, шул анда нәрсә? Лапша, шурпа, лапша, бәрәңге. Шул урысча әйтмешле легкие углеводы. Белсәм мин, мәсәлән, аны ул вакытта кара будай дефицит булды инде. Бүтән нәрсә ашар идем бәлки. Я симесне белделәр инде ул теге. Абыйбыз Одессада укыган, 3 укып чыкты югары уку йортында. Берсе әни безгә әйтә икән. Менә әни ди, өйдә ашасаң ди, тамак туя да көн буена йөреп бирәсең. Анда ди, ашханада ашасаң, шул ук тамак ача да китә ди. Әни әйтә, ул бит анда ди, коры ди. Шул майлы булганга күрә, майлы булса тамак туя. Мин Казанга кыш көне бара идем. Шунда Казанда Азербайҗаннан кафесына кирип, майлы ризыкны, теге ашларын, нәрсәсен ашап чыксам, көн буена йөрим, тамак ачмый йөри бирәм. Әмма мин сезгә инде шул ризыклар хакында сөйләргә җыйналмадым. Мин безнең милли тормышка ничектер мөрәҗәгать итәсем килә, борылып карыйсым килә. Менә милли ашларны күз алдында тотса, була инде бу тема, шул темада сөйлидер инде дип әйтергә була. Менә шушы кайсы мәгълүмат, мәктәптә укыйсыңмы, университетта укыйсыңмы, кайдадыр практикада буласың, гәзиттә эшлисең, кайдадыр барасың шәһәрләргә, анда кешеләр белән очрашасың, сөйләшәсең, әңгәмәләшәсең. Соңдан тик кайсылары шул искә төшеп уйлана башлыйсың. Нәрсә әйтәсе килә? Менә шул теге кайсы мәгълүмат, сложные углеводы кебек. Тегендә ризыкны ашказан эшкәртсә, монда акылмы, нәрсә миең инде, акылың эшкәртәне шул мәгълүматны. Мин ничектер без гаиләдә тәрбияләндек,
ата-ана тарафыннан. Татар булсаң, татарны якын күр дип. Анда инде алай да бик әйтмиләр, мусулман дип әйтәләр. Бездә мәсәлән гаилә абыйларын төзәс килсә, ул әти әни әйтәләр, мусулман дип беркайчан әйтмиләр. Менә хәләл җифетең татар булсын дип, мусулман булсын шулай дип. Ул инде нәрсә аңлаттыра? Я казак булса да ярый. Казаклар инде күбесе татарган да кайсы вакытта өйләнешеп беткән инде. Казак халкы киң күләмдә булса да районда, шунда да әти мәрхүм от бия алырга барган бер авылга, шунда казакта кунып чыккан. Шунардан бия алган. Ул әйткән әтигә, 2 малаем өйләнде, казак кызын алды, 3-нчесе булмагач, татарга өйләнис килгәч, мин әйттем, балама, татар да пойдет дип. Аны кызганычка каршы әти икенче төрле аңлаган, кимсетә имеш шулай дип. Минемчә ул пойдет дигән нейтраль кабул итәргә кирәк аны. Монда минемчә рәнҗетә торган көлем сөрәк сүзләр юк монда, минем фикерем буенча. Менә шулай аларга да хатта җитмәгән хатын, шуңа күрә анда кайсы һәр авылда татар, әле мин безнең авылда читтән элек район үзәге булган, шунда барган идем узган елның җәе. Аны әйттеләр бит, Раиса Александровна дип миңа, шуңа барып чык дип. Мин әйтәм, керәшенме әллә нәрсә, миңа ярый, рәхмәт, тегендәге эшләгән кешеләр мине Татарстаннан килгәч, син татар икән белгәч, менә Раиса Александровна янына барып чык дип. Барып чыксам, ул безнең Раиса кемде татарча булып чыкты. Ул шул тегеләргә катлаулы дип, шуңа күрә ул гел шулай йөрткәннәр, бик хөрмәт итәләр. Мин аны белән интервьюларны күп санлы куйдым дигә YouTube'ка. Былтыр кабатлаган идем. Кем элек язылган, алар күргәндер инде. Һәр җирдә татарлар таралган. Аз булса да безнең якта саклап калганнар. Менә бүтән татар килсә, шатлана, кеше арасында шатланып, менә татар милләттәшем килде дип әйтерсең туган. Ул дөрестә туган, сирәк очратса, кеше бер җирдә татарларны, ул без инде туган. Киң күләмдә алай түгел. Кызганычка каршы, менә шәһәрләрдә аз гына анда-санда очратсаң да, алар инде сине якын бик күрмиләр. Мин менә Энгельс шәһәрендә укыдым киномеханика, шунда бер урамда, безнең Волоха дигән ураммы, шунда без белән бергә уккан безнең төркемдә бер урыс малае Климов дигәнме, шулмы булды. Хатта шуны барып чыксам, анда өйнең хуҗалары татарлар булып чыкты. Ну, татар очраштык та. Сез кайдан? Мин менә шуннан, башка сөйләргә әңгәмә дә юк. Кир чәй дә эч дип әйтми. Сахалинда мәсәлән мин әйткән идем. Китап кибетенә кирип, анда Ленин урамында 2 катлымы, шунда гел йөридем, китаплар эзләп, шунда татарча сөйләшәләр әле үзара. Хәзер дә әлдә әйтә, ничә процент, 1% татар диме, 5000. Миңа татарларның оешмасының җитәкчесе ничә ел элек Казанда дөнья татар конгрессында очраштык. Әле минем газетемне алды, Советский Сахалин. Минем анда язмаларым, теге мәкаләләрем, статьяларым берсен сорап алды, икенчесен бирмәдем, өченчесен бирмәдем. Ул копияларын сорап алды. Бездә ди татар музее бар, шунда элеп куябыз. Менә безнең татар кешесе шушында Сахалинда газеттә эшләп киткән дип. Без менә шулай сокланырбыз, горурланырбыз. Мин уйлап торам, элек ник сез шулай сокланмадыгыз? Менә татар университетта укып килеп өлкә газетында эшләп йөри икән дип. Шул алсак инде шул китап кибетендә мин аларны сөйләшеп торгач, татарча бер гаиләдән кешеләр
үндәгән идем аларга. Алар бер-ике сорау бирделәр дә, бер-ике кайдан син шулай шунда әйтергә булмый. Әйдәгез. Рәхим итегез, кирип чыгыгыз безгә. Шулай дип, нәрсә? Безнең якта әле узган кешене урамнан кертәдер, китеп барган кешеләрне танымаганнарны милләтенә карамыйча, диненә карамыйча, ул вакытта дин алай көчле булмады. Әти, әни бер кайчан да каршы булмады, шатланып, күңелләшеп сөйләшеп утыралар. Булар шундый ваемсыз. Син инде шикләндерә торган бер кеше булсаң, шәхес ниндидер шикләндерә торган, анда аңларга була. Кем белә каян килгән нәрсә, бу бит гәзиттә әнә журналистик факультетында укып ята. Үзе Оренбург өлкәсеннән дип тора, үзе Екатеринбург, Свердловск шәһәрендә шунда укып ята, килгән практикага, өлкә гәзитенә. Өлкә гәзите ул инде бик авторитет, абруйлы. Анда чүп-чарларны бик эшләтмиләр. Шунда менә безнең татар кешесе икән дип. Юк андый, әнә шунасын безнең теге бер урыс, ул мине гел сөйләшеп барадыр, ул миңа гел сөйли тормышын өенә хәтле узатып барам, ул мине кертеп чәй эчертә. Бер вакытта шу әйттем инде, ничә тапкыр урамда китеп барабыз. Бер ир кеше белән таныштырды да, сөйләштеләр дә, таныштырды безне. Шунасын дәвам итеп китеп барабыз, ул әйтә, ул да татар, син дә татар, нигә ул сине чәйгә чакырмады ди. Менә күрдегезме, әйтәм бит. Әгәр дә ул чәйгә бер дә чакырмаса, үзе менә бу урыс, аның хакы да бәлки булмас иде, алай нитергә. Андый рәвештә шулай сорарга. Бу бит гел чак мине кунак итеп торды. Бүтән җирләрдә дә чыратасың татарларны. Исләре китми, әле мин булды бит. Веб-камералар тордылар сайлауларда. Мин шуны кызыксынып, инде кайда укыдым, кайда шуларга куеп, интернет аша карап утырдым. Һәм анда Курил утрауларны, шунда бер татар. Мен шатланып киттем. Комиссияда бер татар икән бар. Шунасын Холмс дигән шәһәрдә мин булган идем. Әлмәт дигән нәрсә инде, корабль дигән инде, судно. Балык тота торган. Шулар портка килмәдеме? Шуларны языйм дип, Татарстанда газетка язып чыгарыйм дигәнем. Анда барып, әллә редакциядә мин баш мөхәррир белән сөйләштемме, шулай булдымы? Шуңа күрә Холмс шәһәрен бераз белгән идем. Шуңа инде татар бугазына барып, Татарский пролив кыйнырга инде салкын булды. Май уртасымы, май башымы. Шуңа карамастан инде битемне юдым, су белән кулны юдым, татар җырларын җырлап бирдем шунда. Татар инде дип шатланып. Әйе, шул ничә ел узгач, шул веб-камерадан карап торам сайлауларны. Шунда бер татар утыра Сабантуйда, веб-камера түгел, фотография күрдем. Сабантуй уздырганнар, шунда түбәтәй киеп. Мин кызганып куйдым башта. Нигә мин ан белән элек очрашмадым? Шуны уйлап торам. Беренчедән түбәтәй инде ул вакытта кимәс иде. Икенчедән безне таныштырса да ул исе китмәс иде. Бераз соңрак әйтәм. Нигә шулай? Сәбәбе ни? Нәрсәдә сәбәбе? Тик әзрәк тагы бер-ике сезгә күренешләрне күзегез алдыгызга китерәсем килә. Шул Энгельста булдым, сөйләдем инде. Сахалин, Казакстанда булдым. Анда булдым инде. Кем булдылар алар, белмим. Алар инде чәйгә чакырдылар. Казак та чакырды, Сахалинда урыслар да шул чакырды. Инде менә шул ук ашыкканда искә төшми. Бәлки соңрак искә төшкәч әйтермен. Менә шул. Скажите, пожалуйста, Сбербанк здесь где? Сбербанк сырыйлар әле, бай кешеләр. Ул җәмәгать искә килмәде инде кайсыларны әйтергә. Төстүбә мәсәлән Соль Илецк,
Анда мен редакция эшләдем. Татарлар күп электән калган. Оренбур, мәсәлән, Оренбур дип. Екатеринбург, анда мен тулай торакта өстәлдә яталар, ялгыш почта алып ташлаган. Татар исемен күргәч, мин барып чыктым. Шунда малайлары, әле мин Верхотурьеда булган идем, сөйләдем бит әнә Верхотурьеда. Юк, урыс мине редакция эшләгән өенә тор дип. Бүтән урыс малайын чакырмады, тулай тора айна. Баш кунакханада торды ул. Мине чакырды, ике атна дәверендә мин анда кунак булып тордым. Мине ошатты ул. Шул урыс, теге урысны чакырмады. Шунда да мәсәлән газетта язам, әйтәм, татарлар инде фамилиямны күреп, нигә килеп чыкмыйлар? Бу сез татар түгелме дип. Бүтән милләтләрне алыгыз. Алар гел менә комедия бар. Одессада төшкән, мин 88-дә булган идем, алар 89-да килеп комедия төшергәннәр, дежавю дигән. Анда беләсезме? Полакан дип, син дип полакка бәйләнеп, полякка бәйләнеп, син әрмәндер дип бәйләнеп яталар. Ул шын түгел дип әйтер идем, риза булыр идем, сезнең белән дә сез әйтсәгез шулай. Әмма Одессада безнең шул күрше авылдагы абыйларым торган, шул бер әби, казаклар, әбиләр, шуларның малайлары, малайы белән бергә алар Германиядә хезмәт итеп, соңдан Одессада эшкә кереп, шунда түрә булды. Шунда да шул теге Туманчин дигән фамилиясе, ул миңа сөйлидер, мине дә килеп әрмәннәр дә бәйләнәдер, син әрмән түгелме? Әрмән түгелме? Күрдегезме җәмәгать? Алар ничек үз милләте кешесе дипме дип ничектер кызыксынып итәләр. Бездә андый юк, кызганычка каршы. Күп җирләрдә мәсәлән барасың, алай бик менә мин Өзбекстанда булдым, Кишлакта, анда пятилетка дип атыйлар хәзердә. Анда менә безнең әбинең туганымы, әти яктан. Шул алып китте безне, мине бер туган апам белән. Шунда авылда татарлар бит. Ул берәүн сөйләдеме, ул килмәде. Кемне аркыя дип сөйләдеме әллә бер татарны, бәлки анда татарлар булгандыр, берсе килеп кызыксынмады. Менә сез татарлар, бездә татарлар дип. Тик менә Гагаузида инде ничә ел узгач, анда ел сайын бәйрәмнәр. Мин татарлар арасында берсе генә дисәм, анда бәйрәмдә, майданда берсе килеп, мин ди татар, менә монда татар дип, шунасын мин аны өстәлгә чакырдым тыңда утырырга. Мен әйтәм, соңдан инде бер әбине чираттым. Ул вакытында теге җәтим Казан астына киткән, кияүгә чыккан, шунда Казан астында җәтимнәр йортында тәрбияләнгән. Соңдан үскәч теге Молдовада ул вакытта яхшы яшиләр, шунда киткән, кияүгә чыккан. Әле татарларны сагына башлаган ди хәзер ди. Телен вата сөйләшкән иде, мин аны җырында нәрсәсен видеога төшердем. Шунда ул әйтә, минем кызым ди, шул Молдованнан тапкан кызы, ул ди мине хөрмәт итеп ди, баласына татар исем кушты ди. Шунасын мине алар ди, менә татар оешмасын мин менә шул оешмасын оештырасым килеп биргән чакта, ул ди риза ди, бездә менә ди, мин оныгым да риза ди, мин татар дип, шулай дип әйтәм, бераз бар икән. Мин инде шикләнәм, әгәр дә элек СССР чорында барсам, алай сөйләшә алып булыр микән бездә ул вакытта, булыр идекме? Булыр идеме әңгәмә? Минемчә юк. Ул вакытта идеология көчле булды. Университетта укыганда мин төрле милләт кызлары бар анда, аларга татар хакында сөйлим, безнең җырларны башкарам, тагы нәрсә сөйлим, алар кызыксынмый, ваемсыз. Яри инде бездә бер халык ди, без ди единый общий советский народ дип әйтәләр инде. Алар сүзләре шулай. Ничә ел узгач, соңдан гына алар аңлый башладылар. Алар инде ата-анасы акыллы, укымышлы, шунда да алар шул вакыттагы СССР чорындагы Брежнев идеологиясына батып
аңына, үзләренең аңларына шул идеологияны сеңдереп, мине белән бәхәсләшергә тырышалар, ә мин аны гел торадым, чөнки бала чактан безгә гаиләдә әти-әни аңыбызга сеңдерде. Без татарлар әйтәдер, балам, өйләнсәң дә мусулман булсын, мусулман булсын. Шуңа күрә мин аларга әйтәдер, әйтәм, менә Африкадан бер кара кыз булса да, кап-кара кыз төн кебек бурында нәрсә диләр инде. Урысча өйрәндем әйтергә, с кольцом в носу, анда да риза булалар мусулман булгач. Булай башка юк дип. Шул минем хәзер әйттем бит теге сложные углеводы зак эшкәртелә ашказанда, шул кебек башта зак эшкәртелгән шушы фактлар, ул шул идеология минемчә көчле булган. Ул вакытта ана Екатеринбургта тик татарлар күп иде, аны баллары вакытында татар газетләр чыккан, да төрле сөйләдем инде ничә чыгарышларда. Татар концертлары булса, шыгырым зал тулы. Анда филармониямы, каем шул филармония киләләр, һәр чакта да филармония киләләр ялар. Безнең җырчылар. Шунда мин булдым, күрдем, алар зал тулы билет аладыр. Әмма алар бер кайчанда очрашканнар күрмәдем, менә татарлар очрашып, кайдадыр бәйрәм, Сабантуйда тик шул очрашып 2 көн биедләр, ритләр булды инде. ЦПКО дигән, Центральный парк культуры и отдыха имени Маяковского дигән. Ансы булды. Булай юк. Ана шул әйттем. Тулай тракта хат ялгыш килгән, мин шул алдым да, ул малайы шул апаның Верхотурье шәһәрен сөйләдем бит. Верхотурье шәһәрендә төрмәгә утырган яшь үсмерләрнең төрмәсенә. Шуннан хат килгән. Мин инде бу, мен әйтәм, анасы көтәдер инде дип, хатны бардым, бер юлы танышым, әйтәм, буларның аларның яшь кызы да бар икән. Тик аны мин күрдемме, юкмы? Күргәндер бәлки, бер ике тапкыр чөнки бардым. Ул мин татар икәнне белгәч, исе дә китмәде, менә исе дә китмәде. Бүтән кеше әйтер, кил безгә килеп тор шулай нәрсә дип, ул бит әнә мәсәлән кызы бар. Сез әйтерсез, кемгә кирәк? Мин сезгә әйтерим, менә шушы йортта мин газетта эшләгәндә депутатлыкка икенче чакыр чыкканда бер теге сайлау алдыннан бер марша, бер гаиләгә бер марҗа юбилей белән кутласам, ул бәйләнде кызына, педагог институтта укыган кызына бәйләнде. Менә кеше уңган бит, менә редакция эшли, фатиры бар, кызым чык шуна кияүгә ди. Сахалинда да берсе мин белеп алды да, марҗа поликлиникада чиратта утырганда сорашты да, кызына бәйләнә башлады, марҗа үз кызына. Кызым чык менә кияүгә ди. Күрдегезме, ничек шулук итеп тора? Менә бу укыган икән, редакция эшли, шулай дип, өлкә газетның редакцияда. Алар инде шуны уйлыйлар. Кыз чагында алар инде, дөрес тә түгел, ул ничектер аларга романтика кирәк. Кемгә булса да гашыйк булырга кирәк. Шул гашыйк булган чакта, исереп йөргән чакта шул кияүгә чыга, анда җиңел генә дә. Шул гына бар инде аларда. Булай юк. Шул әйтәсе килә. Ул карап та тормыйлар алар. Менә бу татар, бардым анарга, кызы бар. Мин инде университетта укыйм, журналист факультетында. Әйтергә була бит, кызына менә йөршеп кара әле. Я мине чәйгә чакырып, таныштырып шулай кызы белән. Мин әйтәм, бәлки Ходай Тәгалә саклагандыр, анда малайы инде төрмәдә утыргач, ни юлы була инде. Әле монда, Татарстанда, мин килгәндә, газетта эшләгәндә, бергән йөришкән кызы, кыз кеше, шуның ахираты, анарга барып чыкканык, ул бер инесе, әле абысы утыра икән, икенчесе шундый башы бузук дип әйтәләр урыслар. Ул шул татардан киткәндер, башы бузук дип. Менә ничек яхшы әйткәннәр. Ул аны кыска әйтеп салам инде. Хәзер әңгәмә күбәй була инде. Теге узунны бик карамыйлар. Вакытында шул барып чыктык, нигә? Мәдәният сарае
төзүче. Шунда яңа ел алдынан шашлыклар Шыршыянда сатып торалар. Инде без килеп җиткәч чиратыбыз бетте шашлык та, ике генә ни калган иде, ике таяк шашлык шунда. Раз мин сорадым инде, мине белгәләр, мине газеттә теге сәүдәне язгач, шуңа күрә ул миңа ярый дип бер таягын бирде. Бер яртысын ашадык та, икенче яртысын мин алып киттем теге кызларга. Китеп барабыз, бу малай әйтә, яшүсмер теге минем нәрсә инде? Дус кыз инде, ахират түгел. Ну шулай инде, подружка урысча нәрсә дип әйтергә инде. Шуның ахиратының энесе инде, аңладыгыз бит инде шул. Аның абыйсы берсе төрмәдә утыра. Менә бу малай миңа әйтә, әгәр дә ул безгә шашлык бирмәсәләр, мин аларны кирәгне бирим әйтә. Нәрсә? Кулын ачты да, учын карасам патрон. Пуля каяндыр улаган. Мин шуны ди мангалга ташлыйсым килгән. Мен әйтәм, анда бит кеше утыра бит, анда булачак. Ну и что? Безгә бит итләкмәде ди шашлык. Менә уйлап торам, яшүсмерләрнең шу акылы шашканмы, әллә бу гаиләме шундый? Менә шуның кебек бәлки Аллаһ Тәгалә саклагандыр, шунда да теге яшүсмер акылсыз, ул гомер буена син торсаң, аның кем була? Апасы буламы? Бәлки апасыдыр теге бит. Шуңа килә, синең теңкәгә тири, бәлки Ходай белсен аны. Бәлки. Булай әйтәсе килә, анда очратасың татарларны, исләре китми, артык әле урысча әйтмеши, дом политпросвещения, анда бер татар иде, урынбасар теге мөдирнең. Шул без сүзгә килештек тә анда. Улакта Андропов, улакта СССР оешканга юбилее, ЦКга хат язырга сөйләштек. Менә язырга милли мәсьәләне чиштләр хөкүмәттә, әмма әле кайсы үзенчәлекләре вак калды дип, шулай дип. Чөнки борчылып йөридек, татар теле бит нәрсә битеп бара, китапханасын юк иткәннәр. Теге урыс әйтә бит, Мавр сделал свое дело, Мавр может уходить. Шуның кебек кулландылар да безне халыкны шунда. Я Мәскәүдә метро төзгәндә газет чыккан. Я менә шул Екатеринбургта заводлар төзергә. Асыңгыдан алар әкрен юкка чыгып, телен мәктәптә юк, бер нәрсәдә юк, тик шул менә әйтәсем килә. Анда тик шимбә сайын аны Зеленый роща дип атыйлар, әмма безнең тулай торактан ерак түгел. Минем авылдашның малайы, апа бер марҗаның шул малайы әйтәдер, анда татар күп җыйналар, шуңа Татарская роща дип атыйлар дип, минем күңелем булсын дип әйтәдер. Шунда барсам, анда Башкортстаннан, районнардан килгән татар районнары, кызлар, малайлар шунда шимбә сайын биеп, кайтканда гармун уйнап, күңел ачып кайталар. Татарга рөхсәт бирмәгәннәр ашырга. Бер клуб кебек инде ашхана бар иде, безнең университетский городок дип атыйлар инде, шәһәрчеге инде татарча. Большакова, Чапаева урамларында урнашкан, шунда Большаков 71 ашхана, шунда бер татар әйткән, бүтән әллә институттанмы миңа югары уку йортыннан без менә айына бер тапкыр очрашабыз килә дип. Аларга бәлки тыйганнар, рөхсәт бирмәгәннәр. Инде ничә ел узгач мин аны Екатеринбургка университетка барсам, анда татар студентлар белән эшләүче бер хатта һөнәрче специалист та бар икән. Ул вакытта рөхсәт тә булмаган. Шул Мәскәүдән килгән сәясәт, гомумән илдә эшләнгән сәясәт, шул татарлар, шул бүтәннәр телләрен әкрен югалтсын дип, чөнки единый общий советский народ булсын дип. Инде бүлеп торасыз инде. Уңдымы, алар үз максатына ирештеме, юкмы, үзегез беләсез. Сез кызыксынсагыз, бәлки тагы шул теманы кузгалтып бераз сөйләшербез. Хәзер инде әйтәс килә, Аллаһка шөкер, андый авырлыклар, проблемалар юк. Юк инде. Борынгыны сөйләргә була. Ниди шартларда халкыбыз яшәгән. Җәмәгать игътибары өчен рәхмәт. Бик җил салкын икән монда, мин әзрәк geziyorum diler, прогуляюсь дип, Türkler geziyorum дип чыккан урамларына, бик җиле салкын икән. Тагы мөмкинлек булса, соңыннан дәвам иттербез. Игътибар өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.